Яшь һөнәрчеләр WorldSkills милли чемпионаты финалы быел Башкортостанда үтә. Ошо көндәрдә Өфөлә чемпионаттың төп майданы билдәләнде. Башкортстан студентлары һөнәрчеләр ярышына ничек әзерләнә? Һаумыгыз, эфирдә интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфө Ягулык энергетика колледжы директоры урынбасары Ләйсән Фазылетдинова. Ләйсән Нурмөхәмәтовна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, был яшь һөнәрчеләр чемпионаты ул илдәге иң абруйлы ярыштардан һанала студентлар арасында. Быел Башкортостан ничек компетенция буенча һөнәрчеләр ярышын оештыра? Быел безнең республикабыз өчен бик яуаплы ел, чөнки башка региондарга караганда республикала бик күп урта һөнәр белем уку бирү йортлары бит инде. Шуның өчен без быелгы елда 100дән ашу компетенция буенча оештырабыз ошол яшь һөнәрчеләр чемпионатында майданчыктар. Шулай ук шул майданчыктарда безнең республикала гына түгел, бөтен Россия кимәлендә укыган иң алдангы, иң эшкә шәп, иң үзләренең киләсәк һөнәрендә яуаплы караган укучылар ярышачаклар. Һәм шулай ук һәрбер колледж үзенчә бу чемпионатка, бу төп республикала гына түгел, милли чемпионат кимәлендә үткән сарага әзерлек бара. Шуларның арасында ла безнең Өфө калаһы Ягулык энергетика колледжы кайнар әзерләнеп ята. Ничек әзерләнәһегез? Инде һөнәрләр буенча һәм яшь һөнәрчеләрдә бәйгегә әзерләнәһегез? Безнең колледжның тарихы бик абруйлы. Быелгы елда колледжга 75 ел тула. Шуның өчен быелгы ел безнең өчен икеләтә куанычлы, икеләтә яуаплы. Без технология һәм техник һөнәргә өйрәнгән белгечләрдә әзерләйбез. Улар безнең һәрбер яшәгән республикала гына түгел, бөтен ер шарында яшәгән кешеләр өчен бик файдалы белгечләр, һөнәрчеләр, чөнки алар энергетика отраслына һәм ягулык отраслына әзерләнгән белгечләр. Без бүгенге көндә шул һөнәрләргә карап 4 майданчыкка яуаплыбыз. Барыгына бүгенге көндә әзерлек бара колледжда. Демәк, ошо Ягулык өлкәһендә белгес буласак студентлар тап һеҙҙең колледжға килеп ошо майҙансыҡтарҙа үҙенең һөнәрен күрһәтә инде. Был милли чемпионат, яшь һөнәрселәрҙең милли чемпионаты, ул күптән бара бит инде Рәсәйҙә, һәм Башҡортостан үҙен ярайһы ғына танытып та алды, медалға лайыҡ булыусылар булды, еңеүселәр ҙә булды. Колледж үҙенең тәжрибәһе ниндәй? Ул нисек ҡатнашты был чемпионатта? Бұл тәжрибә бездә шулай ук күптән бара, һәм 2018 елда без ғорурланып уның турында әйтергә яратабыз. Безнең студентыбыз 2нче урын яуланы милли чемпионаттың кимәлендә. Демәк, төбәк чемпионатын үтеп, ул милли чемпионатка үткән һәм унда еңеү яулаган, демәк. 2018 елда булган, былтыргы елда төбәк чемпионатта декабрь айында үткәрелде бит инде безнең Өфө калаһында. Шунда безнең 13 укучыбыз катнашты. Шуларның 13 укучыларыбыздың арасында 4-әүе беренче урын яуланы, 2-әүе икенче урын яулап алдылар һәм 2-әүе медальон менән бүләкләнделәр. Бына хәҙер йәйгеһен республикала июль айында финал үтә. Унда нисек һайлап алына студенттар? Унда күпселек беренче яки икенче урын алган студенттар һайланасаклар. Иңдәр, димәк, ярыша. Иң көсле, алар һәрбер регионда үткән чемпионаттың иң көсле студенттары, киләсәк һөнәрчеләребез, безнең киләсәк белгечләребез шунда килеп ярышта катнашалар республикала. Һәм шулай ук безнең колледжда шундай бер центр, бер үҙәк асылынган, шулай ук демонстрацион имтихандарды үткәрергә әзерләнгән үҙәктәре безнең бүгенге көндә колледждар, республикалағы колледждар шундай тығыҙ эште алып баралар. Чөнки без остаханаларын асабыз бит инде. Шул остаханаларында без менә шул мастерской дип әйтәбез, башҡортса остаханалары. Шул остаханаларда безнең үтәсәк ярыштар. Һәм ул компетенцияларҙы баһалау өсөн шулай ук эксперттар әзерләнә бүгенге көндә. Ул эксперттар уҡыу үтәләр, шунан сертификация этапын үтәләр. Безнең колледжда бер
сертифицированный эксперт әзерләнгән, шулай ук башка Өфөнең һәм республикаларга булган уку йортларында шундый экспертлар бар. Ул экспертлар мөгаен тик Башкортстанның вәкилләре генә түгелдер, шулай ук башка төбәк вәкилләре катнашалар. Дөрес, башка төбәкләрдән дә безгә шундый экспертлар килеп, алар үзләренең компетенциялары буенча баһалайсактар конкурсантларның һөҗүмтәләрен. Һез матди техник база турында телгә алдыгыз, демәк ул турында әйтеп китәргә тиешбез. Милли чемпионаттың финалын үткәрү ул яуаплылык ысынлапта һәм айрым талаптарда. Матди техник базабыз заман талаптарына җавап бирергә тиеш. Колледжның һәм республиканың башка уку йортларының хәле ничек бүген? Бүгенге көндә бөтен колледждар үзләренчә генә түгел, нинди талаптарга ярашлы итеп инфраструктурный листтар дигән контрольно-оценочная документация ул союз менән безгә тапшырыла. Шул документацияга ярашлы документларга карап, без матди базаны иткезергә тиешбез. Һәрбер компетенцияның үзенең талаптары, шул талаптары карап, игътибарын биреп, без төрле яктан яраштырып майдансыктарды әзерләйбез. Әзерләүдән тыш документларны союзга җибәрәбез. Союз карап, безнең әзерлекне тикшереп, шуннан безгә сертификат тапшыра. Шул сертификатка ярашлы майдансыктар әзерләнә бүген республикала. Демәк, был бары тик талап кына түгел, соңында документаль рәвештә расланган ниндидер хәле, матди техник хәле дип әйтергә мөмкин колледждарның. Бу яуаплы эш, чөнки ул төрле яктан безнең әзерлек булырга тиеш. Бер яктан матди база, икенче яктан һөнәри яктан әзерлек, һөнәри яктан әзерлек, икенче, өченче яктан документларга шулай ук ярашлы кагыйдалар әзер булырга тиеш. Һәм шулай ук кадрдар, чөнки иң төп безнең белгечләребез, укытучыларыбыз булырга тиеш, мастердар булырга тиеш, бу экспертлар әзерләнергә тиеш. Укытучыларга ниндидер талаптар бармы? Уларның ниндидер сертификаттары булырга тиешме? Укытучылар безнең сертификация үтәләр. Аларның төрдә кимәлендәге шулай ук сертификаттары була, кайһы берәүләре алар баһалау гына кимәлендә әйтәләр, кайһы берәүләре сертификация үткән экспертлары була. Һәрбер площадканың төрдә кимәлендә әзерләнгән экспертлар булырга тиеш. Һәм был чемпионат, милли финал, ул бит инде бары тик һөнәрчеләрне баһалау гына түгел, ул ниндидер рәсми аралашу урын ала, шулай бит. Ниндидер түңәрәк өстәлдәр, эш бирүчеләр белән очрашулар, фикер алышулар оештырылырга тиешме был чемпионатта? Чемпионат ул төрле яктан төпләп әзерләнгән сара бит инде. Шуның өчен ошоларның арасында деловой программалар үтәсәк, был чемпионатта катнашу безнең республика өчен бик яуаплы. Бердән икенченнән ул хәзерге терминдар менән әйткәндә үзенчә урта һөнәри белем бирү учреждениялар өчен үзеңне күрһәтү. Үзеңне күрһәтү генә түгел, үзеңнең эшеңне үстерү ягыннан да бик файдалы. Чөнки был чемпионатта деловой программа карала һәм үзләренең тәҗрибәләре белән уртаклашалар, төрле яктан килгән һөнәрчеләр, төрле яктан килгән җитәкчеләр, экспертлар һәм шулай ук чемпионатта катнашкан яшь һөнәрчеләргә, студентларга ул бик куанычлы сара, чөнки алар бит үзара аралашып, үзләренең һөнәрен үстерү ягына караячаклар. Был һөнәргә, улар хайлаган һөнәргә ихтыяҗ бар дигәнде аңлата, чөнки эш бирүчеләр табына ошо World Skills чемпионатында үзләренә иң яхшы һөнәрмәнде эзләйдер дип әйтергә мөмкин, шулайдыр. Дөрес. Былтыргы 2020 елда бик күп үзгәрешләр индерде безнең хукук документларга, шул хукук документларга ярашлы эшләгән бик нык хөкүмәт ягыннан игътибар бирелә практик әзерләүенә укучыларның. Чөнки безнең тирякта карагаң, нинди генә биналар төзелмәгән, нинди генә талаптарга ярашлы нинди генә шарттар тудырылмаган. Ул барыһы ла менә һөнәрчеләрнең эшләре бит инде. Шуның өчен тик белем генә алу менән генә был эште матур итеп алып барып булмай. Уның өчен практик рәвештә куллана белә. Һәр вакыт тәҗрибә һорый, шулай бит. Шуның өчен ул үзенчә тәҗрибә
икенченән ул уку ягынан да нык алга ынтылуу буласак дип өметләнәбез. Бу чемпионат икенче регионнарда, икенче калаларда үткәндә безнең республикала укыган һөнәрчеләр уһаттым катнаша алмагайны, чөнки монда бездә үзебездә үткәс ярышта гына катнашкан студентлар өчен булсара яхшы булыр дип уйлайм. Яхшы булыр дип әйтсәң дә, ярышта катнашкандан тыш студентлар өчен дә бу матур ынтылыш булыр дип өметләнәбез. Һәм шулай ук урта махсус уку йортларына студентлар әле бит яһәтеннән дә яхшы сара дип әйтергә мөмкин. Бүген ничек абитуриентлар арасында конкурс зурмы һеҙҙең колледжда? Безнең колледжда ел һайын конкурсны көсле. Безнең колледж Өфө ҡалаһында гына урынлашмаган. Безнең колледждың шулай ук филиалдары бар. Баймаҡ ҡалаһында, Агидель ҡалаһында һәм безнең балаларҙы ҡабул итеү кампанияһы ваҡытында зур баһалар менән уҡыусылар уҡырға инәләр. Сөнки безнең сығарылыш уҡыусыларыбыҙ һәр ваҡыт эшкә еңел урынлаша. Энергетика һәм яғыулыҡ отраслдары алар безнең илебеҙҙә экономикала иң көслө отраслдары тип һанала бит инде. Шуның өсөн безнең уҡыусыларыбыҙға эш һәр ваҡыт табыла. Әлбиттә, менә ата-әсәләр өсөн тағын әйткем килә, был тапшырыуҙы улар ҡарар тип өмөтләнәм. Иғтибар бирегеҙ, безнең республикала бик матур әҙерләгән һөнәрселәрҙе колледждар күп. Һәм күпселек ғаилә эсендә балаларына тик юғары белем бирү тырышалар бит инде ғаилә эсендә ата-әсәләр. Әлбиттә, Болонский унияға ярашлы ҡараһаң, төрлө кимәлдәге белем бирү ул баланың өсөн киләсәктә өлкән булып, үҙенә эш табыуы күпкә еңелерәк буласаҡ. Сөнки колледжда методика яғы икенсерәк бирелә. Төплө база бирелә дип әйтергә. Төплө база бирелә уҡыусыларға. Шуның өсөн мин уйлайым, ата-әсәләр әгәр дә колледждарҙы һайлаһалар, бик дөрөҫ һайлау булыр дип, балаларыма бергә. Ысынлап та һеҙҙең кәңәштәрегеҙ әлеге ваҡытта урынлы, сөнки ҡайһы бер 9-нсы класс уҡыусылары, хатта 11-нсе тамамлаусылар ҙа ҡайҙа барырға тигән һорауҙы хәл иткән ваҡыт шулай бит. Әңгәмәгеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Өфө Яғыулыҡ энергетика колледжы директоры урынбаҫары Ләйсән Фазлетдинова булды. Йәш һөнәрселәр чемпионатына әҙерлек барышы тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.